Дәвам итәбез. 594 хәдис Хан Аби Муса. Абу Муса әйтә, Каля Расулуллах, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Инни кад бәддәнту. Ягъни мин инде ничек була инде ул бәддәнту? Э, ничек? Как ничек була ул? Мин инни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва инни мин бәддәнту. Мин бераз зурайдым ди. Ягъни пәйгамбәребезгә инде ахыргы көннәрдә тәнә ит куна башлый. Ничек? Э, мин бераз зурайдым ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ягъни тәннән ит куна. Фәиза ракагту фаркагу. Ва иза рафагту фарфагу. Әгәр мин рукугка төшсәм, шунда гына рукугка төшегез ди. Әгәр мин рукугтан торсам, шунда гына торыгыз. Ягъни э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде бераз э, тулылангачтын, ул инде рукугларны, э, сәҗдәләрне Тиз эшләми, әкренрәк эшли башлый. Шуңа күрә әйтә, ашыкмагыз, ди. Мин рукугка төшсәм, шул вакытта рукугка төшегез. Мин рукугтан күтәрелсәм, шул вакытта рукугтан күтәрелегез. Ва иза э, сәҗәтту фәсҗуду. Әгәр мин сәҗдәгә китсәм, шул вакытта гына сәҗдәгә китегез. Ва ла ульфиянна раҗулан. Ястаб э, ясбик ясбикуни иля рукуги вәлә иля суҗуд. Һәм инде шулай булмасын ди. Берәр кеше мине суҗуд сәҗдәдә, я инде рукухта уздырсын ди. Ягъни берегез дә, бер кеше дә мине рукухта да, сәҗдәдә дә уздырмасын ди. Уздырмасын ди. Шуңа күрә безнең башка хәдисләр дә килде. Э, Намаз укыганда җәмәгать белән, ир кешеләр булсынмы ул, хатын-кызлар булсынмы ул, имам артыннан укыганда рукугта, сәҗдәдә, гомумән бөтен аның гамәлләрендә имамны уздырырга ярамый. Имамны уздырырга ярамый һәм бу гөнаһлы гамәлләрдән булып тора. Шуңа күрә кайбер э, күп вакытта күрергә туры килә, кешеләр имам Аллаһу акбар дип әйтә, ләкин ул Аллаһу акбар дип әйтә, әле ул рукугка китмәгән. Ә инде Аллаһу Акбар дип әйтә, әле ул суҗудка китмәгән, әкрен генә, бигрәк тә олы кеше булса, бигрәк тә тәнле кеше булса, ул әкрен генә төшә. Һәм инде Аллаһу Акбар дип әйтүгә күп кешеләр шунда ук сәҗдәгә төшеп китәләр. Сәҗдәгә төшеп китәләр. Бу дөрес түгел. Мондый гамәл гөнаһ була. Шуңа күрә карарга кирәк. Шуңа күрә без имам артыннан иярәбез. Без менә башка хәдисләрдә алдык. Э, беренче рәттәге кешеләр нәрсәгә ориентироваться итәләр? Кемгә? Имамга. Имам Аллаһу Акбар дип әйтте икән, аны карарга кирәк. Имам э, сәҗдәгә башын куйганнан соң гына арттагы кешеләр кая китәләр? Сәҗдәгә китәләр. Имам рукухка төшеп үткәннән соң гына арттагы кешеләр аның артыннан рукухка төшеп китәләр. Э, монысы беренче саф дидек. Икенче саф кемгә карый? Беренче сафка карый. Икенче саф беренче сафка карый. Беренче саф сәҗдәгә киткәннән соң, димәк, икенче саф сәҗдәгә китә. Беренче саф рукука киткәннән соң, димәк, икенче саф э, рукука китә. Беренче саф рукуктан күтәрелгәндә генә, икенче саф рукуктан күтәрелә. Өченче саф кая карый? Икенче сафка. Дүртенче саф өченче сафка һәм шулай итеп. Шуңа күрә имамны уздырырга ярамый. Аның артыннан иярергә кирәк. Аның артыннан иярергә кирәк. Аллаһу алем.